Уенның прототипы булып популяр телевизион тапшыру тора өлкәннәр арасында бу искиткеч программаның җанатарларда шактый икән. Олар атна саен бу тапшыруны карыйлар һәм шоуда да рәхәтләнеп катнаштылар. Бик матур уен. Өлкәннәргә хәтерләрен яңартырга ярдәм итә торган. Һәм бүгенге бу уенның тематикасы да безнең күңелгә бик якын. Безнең табигатьтә була торган дару үләннәре тематикасы. Күпчелек катнашучы уенчыларыбыз белә. Димәк, бу үләннәрдән файдалана беләләр. Интеллектуаль уен башланганчы алып баручы Эльвира Мәгалимова уен кагыйдәләре белән таныштырды. Быелгы могҗизалар кыры файдалы дару үләннәре турындагы мәгълүматларны барларга мөмкинлек бирде. Шунысы кызыклы, шоу уен атмосферасы бөтен кеше яраткан экран версиясе белән тулысынча туры килерлек итеп ясалган иде. Бердәм Россия сәяси партиясының мөстим җирле бүлеге уенның спонсоры булды. Без картлар тан килдек инде. Өлкәннәребез бик ярата шундый уеннар, чөнки библиотекалар безгә дә киләләр. Шул уеннар белән күп укыйлар, шуңа әзрәк кенә чыгарга да тырышабыз инде. Аларның күңеле була бик. Гомер буе шушы поле чудеста катнашырга теләгем булды. Менә бүген катнаштым, Аллага шөкер, теләгемә ирештем. Призлардан отказ иттем һәм җиңеп чыктым. 3нче турның җиңүчесе булдым. Олы эштәгеләр биремнәр турында үзара фикердә алышты. Уенда приз отучыларда, уен һәм җиңү хакына приздан баш тартучылар да булды. Чара музыкаль пауза райондашыбыз Эльза Хисамиева җырлары белән үрелеп барды. Һәр эшлек җиңүчеләре финалда очрашты. Могҗизалар кыры уены җиңүчесе ветеран укытучы Фирая Юсупова булды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.